Илсур абый, менә хатыныгыз Лилияның матур булуында сезнең өлешегез кирдеме? Обязательно кирде. Без танышканга вакыт 2-3 айдан соң тешләр бик кыек иде инде. Ягъни үземне кыйлыкны әйтеп, теге бу кызны обижаться мен әйтеп, Лилия, әйдә обижаться, тишеңне ясыйк. Менә шундый система бар. Бер-ике улактар чыккан вакыт ул. Тоже аңгыда әйткән булганнар, врачман инде килеп инде. Аның şu tişlerin oruna koyuyor için 6 tişin udaleli. Taze tişlerin. Bir biriket koydular. Koydular da o vakti усовершенствование түгел бит инде ул. Куйылган инде ул. Ул канап, весь авызлар канап, нитеп бетте. Ашый алмый. Мин шул вакытта чәйни идем дә, кашка куеп бала кебек, кичкенә бала кебек ашата идем Лилияны. Ничек инде өлеш кермәсен менә шулай булгачтын. Яраткансың син. Да, конечно. Чыннан да менә ул ашата иде менә. Ансы 100% мин. Шуңа ул вакытта 58 килограмм айды. Һәм мин ашатмыйм, хәзер 98 килограмм. Хәзер үзе ашаган 98 килограмм. Мин белеп кенә теге менә бер 5 гына ашатмый идем.